الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطاو حمد خمثنا غالمنارنىڭ ربысы خوجасы идарәчесе Allah Rabbыбызга гына тиешле шәһадәт китерәм Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Менә җәмәгать узган җомгада гына сөйләгән ик вакыт турында, вакытның ничек тиз узуы турында һәм шуннан да менә кышкы яллар дип әйткән шушы вакыт та узып китә. Кешеләр эшкә юнәлә, балалар уку йортларына, мәктәпләргә, укучылар үзләренең уку йортларына кайта. Һәм гадәттәгечә инде яңа елга кергәндә кеше шушы елга планнар кора. План кора кайдыр барыргамы, ял итәргә мәсәлән җәй көне. Яисә план кора нәрсәдер ремонтларга, нәрсәдер төзергә. Мәктәп бетерүче балалар инде уйлыйлар киләсе экзаменнар турында, укырга керү мәсьәләләре турында уйланалар. Һәм гадәттәгечә шушы ел башында, шушы киләсе елга кеше планнар кора башлый. Ләкин гадәттә шушы планнар кызганычка каршы шикләнә дөнья мәсьәләләре белән, дөнья эшләре белән. Ә бит мөселман кеше иң элек план корганда, үзенә ниндидер максатлар куйганда иң элек уйланырга тиеш гыйбадәте, дин гамәлләре кылуы өстендә. Хаҗга баруны планга кертү, гомрәгә чыгуны планга кертүме, яисә аннан да алда киләсе Рамазан айына әзерләнү. Әйе җәмәгать, 40 көн генә калып килә безнең көткән, һәрбере безнең сагынып торган изге Рамазан айына. 40 көн калып килә Коръән китабы ингән айга. 40 көннән ачыла җәннәт капкалары, һәм җабыла җәһәннәм капкалары, һәм богаулана шайтаннар. Уйланабызмы без бу ай турында? Сагынып көтеп торабызмы бу айны? Әзерләнәбезме шушы айга җәмәгать? Бу бик әһәмиятле мәсьәлә. Чөнки алдан әзерләнмичә Рамазан айына килеп керсәк, аны тиешле рәвештә файда белән үткәрү бик авырга төшәчәк. Менә хаҗга барудан гына чыгып әйтә алам, былтыр Аллаһның рәхмәте белән хаҗга барырга насип булды. Һәм инде 2 ай кала хаҗга дәресләр башладык. Һәм шушы дәресләрдә рухи әзерлек турында һәм шулай ук бәдәни, физик яктан әзерләнү турында сүз алып барылды. Һәм кем шуннан да әзерләнде, гыйбадәт кылырга, дуга кылырга өйрәнде һәм йөрергә, хәтта физик яктан әзерләнде, аңа хаҗ гамәлләрен кылу җиңел булды, алхамдулиллаһ. Ә кем бер нинди әзерлексез килеп төште, аңа бик авырга килде.
Hajda yürü 15 kilometr gününü dua kılu 6 saat boyu Garefe gününde kişi ana ko'tara olmadi. Ham Ramazan ayına da agar da biz bir azirliksiz gadatdagicha kelib kiramiz ekan, bir necha kun ol bizning anglashilmay, angrayib yuru, bosh og'irtinu, tan og'irtinu, taravih namozining ta'min tatiy olmaysan, Ramazanning ta'min tatiy olmaysan. Endi mina g'adatlangashgina, ta'min tatiy boshlag'ashgina Ramazan ayı o'tadi kiti. Ham ul jetmay qolgan kebek bo'lam. Шулай булмасын өчен, һәм Рамазан айында qo'yilgan maqsadga erishu өчен, нинди maqsad ул? Гөнаһлардан чистарынып чыгу һәм тaqвалыкка erishu. Рамазан ayına һич шиксез алдан әзерләнү тиешле. Һәм 3 мәсьәләне генә күтәрербез. Рамазан ayına әзерләнү ягыннан. Иң элек, иң беренчесе ул әлбәттә ихлас ният. Нәрсә ул ният? Мақсад кую, намерение. Рамазан ayında гыйбадат кылырга, Аллаһ Тәгаләгә якынайырга. Ябыгы түгел, ураза тотып, сәламәтлекне арттыру түгел. Юк. Безнең мақсатыбыз Рамазан ayında бер генә өстебездә булган Аллаһ Тәгаләнең фарызын, ураза тотуны башкару һәм тaqвалыкка ирешу шушы айда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте бит: "Иннамал аъмалу бинният ва иннама ликулли имриин ма нава." Шуннан да гамәлләр, эшләр ниятенә карата бәяләнә. Һәм һәрбер кешегә ниятенә карата биреләчәк дип әйтте. Һәм аны хәзер үк ниятләргә кирәк, хәзер үк алдан уйлану кирәк. Рамазан айы җиткәч, уразалар тотыр идем. Рамазан айы җиткәч, таравихлар торгызырмын, садакалар бирермен, изгелекләремне баш үтәрмен ди. Чөнки ниятләгән өчен генә дә Аллаһ Тәгалә кешегә савап бирә. Хадистә тапшырыла, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә фәрештәләргә әмер итте. Безнең гамәлләребезне язып баручы фәрештәләргә әмер итте. Әгәр дә минем кулым изгелек кылырга ниятләде икән һәм эшли алмаса, языгыз аңа бер изгелек дип әйтә. Кеше алдан ук планлаштыра икән ниндидер гамәл изгелек кылуны. Аннан соң ниндидер сәбәп буенча үти алмаса, аңа барыбер савабы языла бара. Икенче мәсьәлә ул җәмәгать дуга. Нинди дуга? Аллаһтан сорау. Нәрсә сорау? Рамазан айына керү. Һәм шушы Рамазан айында гыйбадат кылуда Аллаһтан ярдәм. Без сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, ләкин еш кына безнең сорауларыбыз шулай ук дөньяга әйләнеп кайта. Ширләдек икән менә шушы арада ширк киң таралды. Үзебез ширләдекме, балалар ширләделәрме? Я Раббым, Аллаһ миңа шифа бир. Я Раббым, Аллаһ балама шифа бир. Туганнарыма шифа бир. Шифа сорыйбыз. Сорыйбыз мал-мөлкәт, байлык. Сорыйбыз ниндидер дөньяви мәсьәләләр, эштә уңышлар, гаиләдә татулык. Ләкин булар барсы да безнең дөнья белән бәйле мәсьәлә. Онытабыз кайбер чакта гыйбадәттә Аллаһтан ярдәм сорау. Бит Фатиха сүрәсендә без һәр даим әйтәбез: "Ияка нәгъбуду ва ияка настаин." Без сиңа гына гыйбадәт кылабыз, һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Һәм ярдәм сорау иң элек кайта менә бу гыйбадәт кылуга. Ягъни без сиңа гына, я Раббыбыз, гыйбадәт кылабыз, һәм шушы гыйбадәт кылуда синнән ярдәм сорыйбыз. Чөнки Аллаһның ярдәменнән башка без берни эшли алмыйбыз. Намаз укыйбыз бары тик Аллаһның ярдәме белән генә. Һәм ураза тотуда бары тик Аллаһның ярдәме белән генә мөмкин. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сөекле сахабасы Муаз ибн Җабалгә бер тапкыр шулай дип әйтә: "Эй Муаз ди, чыннан да мин яратам сине, һәм мин сиңа васыят әйтеп калдырам" ди. Васыят, завещание калдыра Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Муаз ибн Җабал исемле сахабәгә һәм әйтә: "Эй Муаз ди, һәр намаз ахырында шушы дуганы калдырма.
Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mana şu duanı qaldırma di. Her namaz ahırında oku. Ya Allah, yardım et mena seni zikr etüde. Yardım et mena sena şükür etüde. Hem yardım et mena sena yaxşı ravishda g'ibadat qilуда deb aytdi. Qarag'iz nechga yetib Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bosim yasi. Her namaz, her farz namazdansın, her sünnet namazda bo'lsinmi, oxirida mana shu duoni qilirga vasiyat etdi o'zining sahabasi Muad ibn Jabalga. Biz so'raybizmi shu duoni? Allohdan yordam so'raybizmi? Bu bek ahamiyatli. Shunga ko'ra da Ramazon oyi yetmadi hali. Ammo lekin hazruk so'rayq, ya Rabbim Allah, menga Ramazon oyina isanimin kirirga. Ramazon oyында оразалар tuturga, taravih namazlarini turg'izirga o'z yordamingni sol, menga jingilligin ber deb. Ham uchinchi masala ul bizning ruhiy ham badaniy azirlik deb aytirga mumkin biz. Ruhiy azirlik o'zi bizning gunohlardan chistarinib, o'zi bizning izgiliklarimizni orttirib. Ne g'ajoyib biz hozir sizning bilan yashaymiz Rajab oyында. Rajab oyi. Bugun aning 20-kuni. Anarsa ol nindi oy singil Rajab oyi? Rajab oyi ol 4 haram oyning birsi. Haram tıyılgan degan so'z. Ni uchun shu 4 oy haram deb atalgan? Chunki bu oylarda kishi nosharlik ishli ekan, aning gunohisi tag'ida zo'rroq bo'ladi. G'odiy oylarga qaraganda. G'odiy oyda sen g'aybat söyledin ekan, aning gunohisi bir ko'lamda. Haram oyda shuni ishlaysan ekan, tag'ida zo'rroq bo'ladi gunohisi. G'odiy oyda haram oy birga ko'zing tushdi ekan, aning gunohisi bir ko'lamda. Bu oyda qaraysan ekan haramga, aning gunohisi tag'ida zo'rroq. Hamina bu oylar 4tav. Alarning uchisi bir ratdan bora. Zulqa'da, Zulhijja, Muharram irshisi bir ratdan bora. Amina bu oy Rajab oyi biz yashay turganda 5 oydan so'ngina keladi. 5 oydan so'ngina Rajab oyi nechik ayrilgan tegi 3 oydan. Ramazon oyina ol bir oy qala keladi. Shunga ko'ra da g'olimlar aytadilar, "Mening hikmati narsada Rajab oyi haram oyining Ramazonga bir oy qala keluvinde kishini azirlav Ramazon oyini. Kishi haram oyina kirdi, Rajab oyina kirdi, to'xtali bu oyda gunoh qilib qo'rqinish. Ul g'odatda da qo'rqinish, lekin bu oyda tag'ida qo'rqinishroq. Shunga Alloh taolo aytadi: "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Bu oylarda o'zingizga zulm qilmagiz, ziyon keltirmagiz di. Gunoh qilib, buzuqlik ishlab. Rajab oyi boshlandi, kishi gunohlardan saqlana boshlaydi. Gunohlardan saqlangan sayin kishining ko'ngli poqlanish istara. Ondan so'ng Sha'ban oyi jita. Sha'ban oyында kishi ro'zaga kirishi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xotini Aisha radhiyallohu anha shunday so'z aytgan. Sahih hadisda Imom al-Buxoriy topshira, "Mindi Ramazon oyidan tish Payg'ambarimizning biror oyini to'lisincha ro'za tutganini ko'rmadim" deydi. Ya'ni Ramazon oyында Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam to'lisincha ro'za tutaydi. Ham shulay Sha'ban oyidan tish boshqa oyda shulay ko'p etib ro'za tutganini ko'rganim bo'lmadi deydi. Ya'ni Allohning elchisi sallallohu alayhi vasallam Sha'ban oyында boshqa oylarga qaraganda ro'zani tag'ida ko'proq tutaydi. Shulay etib, Rajab oyında kishi gunohlaridan chistarina, Sha'ban oyında izgiliklarini orttira, nafil ro'zasini tuta, ham ondan so'ng kirishi Ramazon oyina. Shunga ko'ra da g'olimlarning birisi shunday so'z aytgan. Rajab oyi ul shashu oyi. Sha'ban oyi susibu oyi. Ramazon oyi uru oyi deydi. Uroq uru. Rajab oyında kishi shasha, narsa shasha? Izgilik shasha. Gunohlaridan chistarana, izgi amallar qila. Sha'ban oyında ul tag'ida orttira, susiba tag'ida orttira, nafil ro'zasi tutib, ham Ramazon oyi yetgach endi izgiliklarni ura. Farz ro'za tutib, taravih namozlarini turg'izib, sadaqalarini, zakatlarini to'lab, butun xayrlilikda qatnashib Ramazon oyida ul ura shu izgilikning jimishlarini.
Әгәр дә кеше әзерлексез килеп керә Рамазан ayına, ул әле шәшә генә гамәл кылырга тотына гына да, һәм шушы җимешләрен татымыйча гыйбадәтенең Рамазан ayını уздырып җибәрә. Шуңа күрә карагыз, җәмәгать, 3 ай кала, 2 ай кала, димәк, Рамазан ayına уже әзерләнә башланган безнең кадәр булган галимнәр һәм мөселманнар. Biz дә бу вакытны уздырмыйк, җәмәгать. Раҗаб айы китеп узып бара, 10 гына көн калды. Аннан соң керә Шәгъбан айы. Анда арттырык изгелекләребезне, уразага керешик, һәм аннан соң керә Рамазан айы. Һәм рухи яктан гына әзерләнү түгел ди, безнең хәтта үзебезнең көннәребезне планлаштыру. Кемдер әгәр дә отпуск билгели ала икән Рамазан ayına, шулай кылырга тырышсын. Кайбер кардәшләр, альхамдулилла, елда беләм Рамазан ayına отпуск алалар. Айрыша Рамазан ayının соңгы 10 көнненә. Ни өчен шулай эшли, җәмәгать? Кемдер отпускны ала, кайдыр ялга китә. Монда кеше отпуск ала гыйбадәт кылыр өчен. Төнге намазлар торгызыр өчен, кадер кичәсенә ирешү нияте белән. Отпускалар булсынмы, отгуллар булсынмы, ниндидер яллар булсынмы, әгәр дә бу мөмкинчелек бар икән, шушы айга Рамазан ayına алдан билгеләп куйык. Үзебезнең тәнебезне гадәтләндерә башлыйк гыйбадәткә. Нәфил ураза тотып, төнге намазлар торгыза башлыйк. Хәзер төннәр озын, альхамдулилла. Бүгенге көннән әгәр дә көн сайын ястү намазыннан соң витр намазы укыганчы 2 рәкъәт тәһәҗҗүд намазы торгызсаң, аннан соң 1-5 көн шулай 2-шәр укыйсың, аннан соң 4-не укыйсың, аннан соң тагын өстисең 6, 8 һәм шулай итеп Рамазан ayına кадәр без җиткерергә мөмкинбез үзебезнең төнге намазларыбызның озынлыгын, рәкъәтләрен. Һәм Рамазан ayı керүгә тәравих намазларын басу безгә җиңел булачак иншалла. Һәм булмас шундый күренеш, кайчан Рамазан ayı башында мәчет тулы тәравихта, Рамазан ayı ахырында мәчетнең яртысы гына кала. Ни сәбәпле бу, җәмәгать? Кеше алдан әзерләнмәү сәбәпле. Ул кирип китә, ләкин әзер булмау сәбәпле түзә алмый, төшеп кала. Һәм бу бик аяныч, бик кызганыч күренеш әлбәттә. Шуңа да, җәмәгать, вакыт күп бит әле дип әйтмәгез. Юк, вакыт тиз уза да китә. Бу 40 көн ул хәзер менә үтеп кенә китә, һәм Рамазан ayı киләчәк. Әзерләник, үзебезнең җаннарыбызны, калебләребезне әзерлик, һәм тәннәребезне дә шушы айда гыйбадәт кылуга ныгытыйк. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله